Ана Сэрия Курматуловна туганнары белән килде. Әйдәгез әле шакырыйлар шуларны. Сэпэйгә шакырырга кирәк. Бер атна язам, ул молодец, менә килделәр. Үзегез белән таныштырасызмы? Һәм инде менә бу көрәшем киеменнән карагыз әле. Бик актив, илбәт иреклесендә яши торган авылның старостасы Закирова Далия апа, Римма апаның кудагые. Һәм инде Сэрия апаның кунаклары, туганнары. Коллегабыз Роза Илдәк авылында шулай. Да не бегать, а ходить. Раз, два, три. Сюда ко мне, ко мне.
Thank you.